Юмарт керпе. Бик матур кояшлы урман яланында, шаян яшен угып-сугып кырыган агач төбендә бик ишле керпе гаиләсе яши иде. Ишле гаиләдә гел шулай була иде инде. Әти-әниләре балаларын тыеп өлгерә алмыйлар. Әле берсе, икенчесе шаяра. Андый гаиләдә шутларның карт аякларын чәбәкләргә чәбәк җитми. Әмма булар соклангыч тату, дус яшиләр. Карт керпе һәр көн иртүк тора да базарга алма алырга китә. Чөнки аның балалары алманы конфеттан, шоколадтан болайрак ярата. Йокыларыннан күзләрен тырнап кына ачалар да әтиләреннән алма сорый башлыйлар. Әтиләре нишләсен? Базарга китә. Менә хәзер аның базардан кайтып килеше, олы юлдан атлый. Башында эшләпә, кулында чикләвек таяк, алмалар тутырган капчык аркасында, билен калеш белән буган, аягында кирзә итекләр, аягындагы итеге авызын ачкан. Ишле гаиләдә һәрчак шулай инде. Барсында каян акча җиткерәсең? Керпе ага урман яланында көтеп куйган балаларына базардан алмалар сатып алды. Кәефе яхшы, байтагарын атласа да арамады. Шунда агачтан агачка, куактан куакка сикереп, аның каршына озын койрык елтыр күз тиң килеп чыкты. Матур инде үзе, еллары йылык-йылык килеп тора. Керпе абзый, бу син түгелме? Каян кайтып килешең? Базардан. Базардан? Анда нәрсәгә бара идең соң? Алма алырга. Минекеләр алманы бик яраталар бит. Алманы кем яратмый икән? Мин дә бит алманы бик яратам. Тик базарга гына барырга куркам. Малайлар эләктереп алсалар, я таш бәрә башласалар. Керпе абзый, миңа берәр генә алманы бирсәнә. Мин чикләвек җырга бик оста. Чикләвек өлгереп җиткәч, шәпәңне тутырып бирермен. Нигә бирмәскә? Алма да булдымы? Җанын теләгән сайлар. Бигрәк юмарт инде син, Керпе агай. Урман җәнлекләре арасында иң юмартыдыр әле. Бик зур рәхмәт сиңа. Сау бул! Сау бул. Дип тиен капчыгын бер алманы алды да, аны мактый-мактый янәшендәге куакка, аннан агач ботагына сикерде дә юкка чыкты. Керпе агай күп тапламады, каршына куян килеп чыкты. Эй, куркак куян, колакларын торгызган, үзе як-ягына карана. Каранмаска этләр, макмайлар килеп чыкса шунда. Абау, Керпе абзый, бу син түгелме? Кайлардан кайтып килешең? Базардан. Базардан? Ә нәрсә алдың? Алма алырга барган идем. Нәчиткә маскан капчыкта алар. Алма! Ой, бигрәк яратам да мин алманы. Авыз итеп карарга берне генә булса да бирмәссеңме? Эх, куян балакай. Алма да булдымы ал? Җанын теләгән сайла. Менә монысы бигрәк матур. Ә менә монысы шат буал булырга тиеш. Рәхмәтем сиңа, Керпе абзый, бигрәк марҗан дисең. Синнән юмартрак урманда юктыр. Сау бул. Дип куян үз юлы белән китеп барды. Керпе агай урманга балары көткән кояшлы аланга таба атлый бирде. Шунда бик озын булып үскән, башаклары тәмам күккә ашкан арыш арасыннан як-ягына шикле каранып, озын койрыгын болгый-болгый төлке хәйләкәр килеп чыкты. Tanımıydı Taram. Bu bizning Kerpe kurdaş tuğulmasın. Neçə yıllar bir urmanda görüşkəndə yox. Kerpe kurdaş, kayan kaytıp kilişin. Bozordan. Olma alırga bargan iyim. Menikiler alma bik
kerekte Antonovka sırtın. Birer güne alma birsendi. Bik rahmetli bulur idi. Niye bilmezke? Alma da buldum ama. Canın tilegen sayla. Bunası özeme. Bunası olu kızıma. Bunası kış evlama. Kırpıtıskay almalarını özüme kala mısın? Hala. Dip pışınmadı, kuyruğun oynatıp koylar öz yoluna gidip de bardı. Jiңеләйеп калган көтөмкәсен кулына гына алып атлавын белде Керпе. Әнә урман ялында да күп калмый инде. Анда аны балары көтә. Шунда тагын каян очрап тора дигән. Аның каршына юнары кыршылган, озы теле асылынган сора бүре килеп чыкты. О, кемне күрән шәнечкеле бу син түгелмесең? Мин булмыйча. Кайыклардан килеш, кая юл тотыш? Базардан ва. Базардан сатып байдыңмы, әле алып белдеңме? Алма алырга барган идем. Минекеләр алма бик яраталар бит. Алма алырга бар бит бу дөньяда бәхетлеләр, бөтен азал төшләрен батырып, алма ашаучылар. Миңа да берне генә бирмәссең. Базарда дүзем дә барар идем дә, ярамый. Телевизорда «Ну, заяц, погоди» серияларын күрсәтү башланган бирле. Барысы мине ахмакка, диле башка саныйлар. Мине күрү, барысы бармакларны алып, төртеп, күрсәтеп, эшләрне тотып көлә башлыйлар. Шуңа бик хурланам, күренерлегем дә калмады. Анысы шулай. Алма да булдым ama. Canın tilegen sayla. Менә булары бигрәк тә түгәрәкләр, бигрәк тә кып-кызыллар. Дип аны мактады әле. Урман аланына борылып керә торган сукмак чатында чатан аяк Аю әфәндене очратты Керпе. Аю әфәнде кырыена төрле дарылар, ят Мария пакетлары тезгән. Şatan aya. Bu sit түгелме? Нәрсә булды әле ул сиңа? Иге билялым. Сурамада. Хәлем бик начар минем. Зарланып бетешлектә бүген. Нәрсә булды соң? Ни ярдәм итим мин сиңа? Шул инде. Комсыз нәфесем харап итә язды. Син дә беләсеңдер. Урманның аргы як башында бер умарта
иде. Балаларына ни дияр, аларны ни белән сыйлар инде, иртәгә алып кайтырмын дияр инде. Ана балалары көткән аланга буш капчыгын селки-селки килеп кердем дигәндә генә Кәрпагай каршына тылсымчы килеп чыкты. Чәнечкеле, улар арып талышып каян китеп килешең? Базарданлар. Капчыгың буш түгелме соң, тапмадыңмы ни? Тапқанын таптың. Беләм, мин барысын да күреп алдым синең юмартлыгың белән. Әмма без тылсымчылар, юмартларга һәрчак ярдәмгә әзер. Безнең нинди тылсымга, көч-көдрәткә синең ия икәнеңне белеп бетермисеңдер әле. Белгәнем беләм, ләкин син миңа бу вакытта булыша алмыйсың инде. Капчыгымны алма белән тутыра алмыйсың. Әйе, аны тутырырга. Табагач, шыбагач, үсеп монда алмагач, ботаклары шау булсын, алмалары дәү булсын. Үземә ышанмыйм. Бу алмагачтан алма җыеп буламысың? Әйе, аны җыярга. Балаларым, гаиләң синең гомер иткән 2 чакрым моннан бит. Синең балаларың үзе монда килсеннәр дә, үзенә иң яраткан алмалары алсыннар. Синең балаларың өчен шул алмагач, кышын да, җәен дә һәрчак үсеп торыр. Ботаклары һәрчак алма белән тулы булыр. Без тылсымчылар сараннарны гына сөймибез, юмартларга без һәрчак әзер. Диде тылсымчы егет. Шунда һич көтмәгәндә юкка да чыкты. Ул зур урманның икенче башына икенче бер юмартка ярдәмгә ашыкты бугай. Керпе, Сирай Искәндәр, Тиер, Мустафин Карим, Куян, Кәлимуллин Илдан, Төлке, Хайбулов Тагир, Бүре, Зариф Марат, Аю, Сагдатов Ирек, тылсымчы, Ахмадянов Рафаэль. һәм алып баручы Гарипов Радик. Молодцы.